Планетаның ең дымлы континенті Евразия. Ярар, Евразия деп жауап берді Булат. Дина, сен неше ойлайсың? Мен Африка деп ойлаймын. Икеңіздің де жауабы дұрыс түгел. Чөнки дұрыс жауап планетабызның ең дымлы континенті ол Көньяк Америка. Нәкъ менә шушы континентта яңгырлар да еш ява, дымлылык та башка материклар, башка континентлар белән чагыштырганда күбрәк. Кызганыч, бу сорауга дөрес җавап бирмәдегез, ләкин кәефне төшермибез. Икенче сорауга күчәбез. Ак аюлар кайда яши? Икенче сорау шулай яңгырый. Бу сорауга беренче булып Ясмина җавап бирә. Ничә балл белән бәялисең? Мен үземнең җавабымны 9 балл дип белдем. Ярый. Гүзәл. Мен үземнең җавабымны 10 балл белән бәялим. Сез бик югары баллар куясыз, кызлар. Уңышлар телим. Димәк, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Антарктида, Арктика, Австралия, Көньяк Америка һәм Африка. Җавап вариантлары тәкъдим ителде. Ясмина, син җавап бирергә әзерме? Әйе. Әйе, тыңлыйбыз сине. Монда бер генә тот. Әйе. Минемчә, ак аюлар Антарктидада яши. Ә синеңчә? Мен Ясминның җавабы белән килешәм. Минемчә, ак аюлар Антарктидада яши. Хәзер кызлар Википедияны ачабыз һәм анда язылган. Ак аюлар Арктикада яши. Габдулла Тукайның «Ике кояш» шигырендәге бу сүзләр нинди шәхес турында? Тыңлыйбыз ике юллыкны. Бу икәүгә Тәңре биргән бер тигез зур мәртәбә. Берсе уйный күк йөзендә, берсе уйный сәхнәдә. Бу юллар кемгә багышланганын белергә кирәк димәк сезгә. Менә җавап вариантлары. Гөлсем Болгарская, Нафига Арапова, Захида Тинчурина, Сәхибҗамал Гыйззатуллина Волжская, Фатима Ильская, Нәгыймә Таждарова. Җавап вариантларын сезгә тәкъдим иттем, кызлар. 2 еллыкны искәртеп узам. Бу икәүгә Тәңре биргән бер тигез зур мәртәбә. Берсе уйный күк йөзендә, берсе уйный сәхнәдә. Бу сүзләр кем турында икәнен диле? Минемчә, Габдулла Тукай бу шигырьне Сәхибҗамал Гыйззатуллина Волжская турында язган. Ярар, җавабыңны кабул иттем. Гүзәл ничек уйлый икән? Минем уйлавымча, Габдулла Тукай бу шигырен Сәхибҗамал Гыйззатуллина Волжскаяга багышлаган. Күр, ничек иртә кояш чыкса җиһанга нур тула, һәр күңелләр нурланадыр чыкса Гыйззатуллина. Бу икәүгә Тәңре биргән бер тигез зур мәртәбә. Берсе уйный күк йөзендә, берсе уйный сәхнәдә. Габдулла Тукай «Ике кояш» шигырендә Сәхибҗамал Гыйззатуллина Волжская турында язган. Ә ул безнең кем? Әйтеп бирә аласызмы? Актриса. Әйе, беренче татар актрисасы. Бик дөрес, кызлар. Әдәбият өлкәсеннән була чираттагы соравыбыз. Җыр өйрәтте мине хөр яшәргә һәм үләргә кыю ир булып. Әлеге юллар Муса Җәлилнең кайсы шигыреннән? Кичер илем, вәхшәт, җырларым, кошчык, соңгы җыр, балайыксы. Димәк, бу юллар Муса Җәлилнең кайсы шигыреннән? Мин җырларым шигыреннән дип уйлыйм. Ярый, без син җавабыңны кабул иттек. Алмаз ничек уйлый икән? Мин Альмира белән килешәм, җырларым шигыре. Әфәрин, чынлап җавабыгыз дөрес. Бу юллар чыннан да Муса Җәлилнең җырларым шигыреннән иде. Дәвам итәбез. Шулай итеп, икенче сорауга күчәбез. Кайсы сүз гарәп теленнән кергән? Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Димәк, бу сүзләрнең кайсысы гарәп теленнән? Баһадир, амбар, билмән, сәлам, җир, бүре. Камилә, син җавап бирергә әзерме? Гарәп теленнән кергән сүз. Мин Баһадир дип уйлыйм. Баһадир дип уйлыйсың син? Ярар, кабул иттем җавабыңны. Әлисә син? Мин Билмән дип уйлыйм. Син Билмән дип уйлыйсың. Кызганыч, кызлар, икегез дә ялгыштыгыз. Сәлам дигән сүз гарәп теленнән кергән иде. Биология дәресе керә башлагач,
миңа күбрәк табигать эше башлады һәм мин кеше анатомиясын өйрәнә башладым. Табиб буласың килә башлады. Әйе. Борынгы грек аллалары, аларның нәрсә алласы булуы белән туры китерергә тиеш булабыз. Ике багында сезгә сүзләр язылган булачак, шуларны үзара тәңгәл китерергә кирәк. Зевс, Аид, Афродита, Посейдон, Гера, Арес. Аллалар исемен әйттем, ә хәзер аларның нәрсә алласы икәнен укып чыгабыз. Сугыш алласы, диңгезләр алласы, никахлашу алихәсе, җир асты алласы, матурлык алихәсе, күк алласы. Җавап вариантлары тәкъдим ителде. Алия, синнән башлыйбыз. Беренче туры китерү. Зевс, күк алласы. Илдар, син килешәсеңме? Әйе, килешәм. Һәм дәвам итәбез. Аид җир асты алласы. Алия, син килешәме? Илдар белән килешәм. Афродита матурлык алихәсе. Илдар, килешәсеңме? Килешәм. Посейдон диңгезләр алласы. Гера никахлашу алихәсе. Әйе, һәм Арес безнең. Арес сугыш алласы. Сезнең җавапларыгыз тәңгәл килә, без моны тикшереп чыктык һәм әйдәгез чынлапта Зевс безнең күк алласы, Аид җир асты алласы, Афродита инде матурлык алихәсе, диңгезләр алласы безнең Посейдон, никахлашу алихәсе Гера чыннан да, ә менә сугыш алласы Арес. Нинди илләрдә буласыгыз килә? Мин кайбер илләрне генә беләм, алай яхшы түгел. Һәм минем Польшага барасым килә, чөнки анда төрле Бөек Ватан сугышында Бөек Ватан сугышы вакытында төзелгән концлагерьләр бар. Беләнче икән. Син димәк тарихны яратасың, Азамат? Әйе. Яхшы. Салават, нинди илдә буласы килә? Минем Италиядә буласы килә, чөнки анда Колизей, ул Колизейда гладиаторлар сугышканнар, һәм миңа гладиаторлар бик ошый. Менә ничек син шын батыр егет инде алайсың. Әйе. Ә үзең гладиатор урында булсаң, сугышырга куркмас идеңме? Юк. Урысланнар белән дә хәтта. Әйе. Ярар, әзәгә әйдәгез фантазияларны артта калдырабыз да үзебезнең уеныбызны дәвам итик. Бүген безнең бирем булайрак яңгырый. Бер баганада сезгә тарихи биналар урнашкан булачак, ә икенче баганада илләр язылган булачак. Сезгә шушы илләрне һәм тарихи биналарны туры китерергә кирәк. Ягъни, кайсы тарихи бина, кайсы илдә урнашкан әйтергә кирәк. Эйфель манарасы, Кеопс пирамидасы, Тадж-Махал, Азатлык статуясы, Биг Бен, Колизей. Һәм инде илләрне укып үтәм. Италия, Бөек Британия, Франция, Америка Кушма Штатлары, Һиндстан, Мисыр. Салават, син беренче булып җавап бирәсең. Әйдәгез, беренче Эйфель манарасын атлыйк. Ул кая урнашкан дип уйлыйсың? Эйфель манарасы Франциядә урнашкан. Ярар. Азамат? Мин шулай ук Эйфель манарасы Франциядә урнашкан дип уйлыйм. Ярый, дәвам итеп. Хеопс пирамидасы? Хеопс пирамидасы Мисырда урнашкан. Мисырда урнашкан дисең. Тадж-Махал, синеңчә? Тадж-Махал Һиндстанда урнашкан. Һиндстанда урнашкан дисең син. Ярар. Азатлык статуясы Азамат кая урнашкан? Америка Кушма Штатларында. Ярый. Биг Бен безнең бик зур сәгать кая урнашкан? Британияда. Дөрес, Бөек Британияда. Һәм инде Колизей, бу сорау бәлки Салаватка тиеш булгандыр инде. Колизей кайда урнашканы инде? Италиядә. Италиядә. Һәм сез үзегез җавапларыгызны дөрес дип саныйсыз инде. Бәлки Тадж-Махал башка айда урнашканы, безнең төзәтәсе килмиме? Юк. Һәм чыннан да шулай, сезнең җавапларыгыз бик дөрес булды. Эйфель манарасы чыннан да Франциядә, Хеопс пирамидасы Мисырда урнашкан, Тадж-Махал инде безнең гүзәл Һиндстанда, Азатлык статуясы Америка Кушма Штатларында икәнен барыбыз да белә. Биг Бен Лондонда, Бөек Британияда урнашкан, ә Колизей Рим шәһәрендә Италиядә урнашкан. Афәрин егетләр, бик яхшы уйнадыгыз бу турны. Алга таба да шушындый рухта дәвам итәрсез дип ышанам. Дәвам итәбез. Сезгә беренче баганада күренекле шәхесләр язылган булачак, ә икенче баганада аларның һөнәрләре. Ләкин алар буталган.
Сезгә демәк, күренекле шәхеснең нинди һөнәргә туры килгәнен белергә кирәк, әйтеп бирә кирәк булачак, яме? Һәр дөрес җавабыгыз өчен сезгә 1 балл куела. Хәзер әйдәгез, мин сезгә тәкъдим итәм безнең күренекле шәхесләребезне. Фәрит Бикшәнтәев, Салих Сәйдәшев, Резеда Вәлиева, Бакый Урманчы, Зилә Сөнгатуллина, Туфан Миңнуллин. Менә безнең шәхесләребез. Хәзер һөнәрләргә тукталыр. Рәссам, скульптор, булар икесе бергә, драматург, җырчы, композитор, шагыйрә, режиссер. Җавап вариантлары арасында инде сезгә әйтеп тора торган сүзләр бар. Шуңа игътибарлы булыгыз. Гадел беренче булып җавап бирәчәк. Гадел, ничек уйлыйсың, әйдә? Кемнән башлыйбыз? Әйдәгез, Бакый Урманчы. Бакый Урманчы, синеңчә ул? Ул рәссам, скульптор. Аның бер төрле иҗат иткән әсәрен беләсеңме? Юк. Ярар. Аңлатамы? Аннары Резеда Вәлиева, ул шагыйрә. Аның шигырьләрен беләсеңме? Искә төшәлмим. Бәлки ул шагыйрә түгелдер, композитордыр. Юк, шагыйрә. Шулай дип уйлыйсың. Ярар, дәвам итәбез. Аннары Зилә Сөнгатуллина, ул җырчы. Фәрит Бикшәнтәев, режиссер. Кайдагы режиссер ул? Әйтәсеңме? Галиаскар Камал театрының баш режиссеры. Ул актер түгелме? Актер да, режиссер да, педагог. Педагог та хәтта. Ярар. Салих Сәйдәшев, ул композитор. Ул һәм Туфан Миңнуллин, ул драматург. Драматург. Без синең җавапларын кабул иттек. Дөресме, юкмы? Кайсысы дөрес, туры килә, кайсысында ялгыштың? Аларын без Заринаны җавабыннан соң белербез. Мин Адель белән килешәм. Шуннан да Фәрит Бикшәнтәев, ул режиссер. Сәйдәшев, ул композитор. Резеда Вәлиева кем? Резеда Вәлиева, ул шагыйрә. Яхшы. Бакый Урманчы, ул скульптор һәм рәссам. Зилә Сөнгатуллина. Зилә Сөнгатуллина, ул безнең җырчы. Җырчы. Һәм Фәрит Туфан Миңнуллин, ул безнең драматург. Драматург. Туфан Миңнуллинның берәр әсәрен әйтеп бирә аласызмы хәзер генә? Әлдермештә, әлдермәй. Әйе, бик танылган Әлдермештән Әлмәндәр, Әниләр һәм Бәбиләр, Авыл эте Акбай, шулай бит. Фәрит Бикшәнтәев инде ул безнең Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрындагы чынлап та баш режиссер. Мин сезне бутарга тырышкан идем, ләкин килеп чыкмады. Салих Сәйдәшев инде ул безнең танылган композитор, без аның көйләрендә, әсәрләрендә тыңлап үстек һәм әле дә тыңлыйбыз, шулай бит. Резеда Вәлиева инде танылган шагыйрә, балалар шагыйрәсе. Бакый Урманчы инде ул безнең рәссам, скульптор. Зилә Сөнгатуллина җырчы, опера җырчысы. Туфан Миңнуллин танылган драматург, аны инде әйттек. Фәрит? Минем киләчәктә табиб буласым килә. Ни өчен? Кешеләрне дәвалыйсым, аларга яхшы эш эшлисем килә, чөнки бу бик яхшы эш, ул бөтен җирдә кирәк дип уйлыйм. 10 бал. 10 бал. 10 бал. 10 бал. 10 бал белән бәялим. Шулай 10 бал. 10 бал. 10 бал. 10 бал белән. Шулай 10 бал. 10 бал белән. Шулай 10 бал. Әйдәгез хәзер бүгенгә биремне тыңлыйк. Түбәндәге зурлыкларны кечкенәсеннән зурына таба урнаштырыгыз. Бүген безгә үлчәү берәмлекләре бирелгән. 1 центнер, 100 грамм, 3 тонна, 1000 миллиграмм, 45 килограмм. Иң кечкенәсеннән башлап зурысына ул башта 1000 миллиграмм, аннары 100 грамм, аннары 45 килограмм, аннары 10 центнер, аннары 3 тонна. 3 тонна иң авыр дип саныйсың инде син. Ярый, кабул иттем. 3 тоннада ничә килограмм? 3000 килограмм. Монысы дөрес, әлбәттә.
Ә менә гомуми җавабың синең дөресме, юкмы икәнен хәзер беләбез. Алсу җавабын тыңлыйбыз. Минемчә, иң кечкенәсе ул 1000 миллиграмм, аннарысын 100 грамм, 45 килограмм, 10 центнер һәм 3 тонна. 10 центнерда ничә килограмм? 10 центнерда 1000 килограмм. Бик дөрес, чынлап та, кызлар. Бик дөрес җавап бирдегез. Афәрин, унар бал һәркайсыгызга да. Тел белеменең кайсы бүлеге сөйләмдәге авазларны өйрәнә? Орфография, морфология, фонетика, лексикология, грамматика, синтаксис. Димәк, бу җавапларның кайсысы сөйләмдәге авазларны өйрәнә? Минемчә, фонетика. Фонетика авазларны өйрәнә. Бәлки синтаксистер? Фонетика. Ни өчен? Чөнки синтаксис ул сүз тезмәләрне өйрәнә, фонетика авазларны. Зилә ничек уйлый икән? Бәлки орфографиядер? Мин Илгине белән килешәм. Синеңчә дә фонетика авазларны өйрәнә. Орфография булса, мәсәлән, Орфография ул сүзләрнең дөрес язылышы кагыйдәләрен өйрәнә. чынлап та, фонетика ул сөйләмдәге авазларны өйрәнә. Сезнең дә минем шикелле күп баллар аласыгыз килә икән, сезгә шулай күп укырга кирәк. Телевизордан караганда бик кызык иде, монда килгәч тагын да кызыграк. Монда бик кызыклы сораулар ителәр. Кайберләре кыен булды минемчә. Миңа 3нче тур кыенрак булды. Менә бу минем кайфымны төшерде. Хәзер беләсеңме соң инде планетаның иң дымлы континентын? Әйе, Һәм ул? Төньяк Америка. Юк, шул Көньяк Америка. Ләкин бер сораулар гына дөрес әйтмәдем. Минем ул сорауга кайфым төшмәде. Бу тапшыруда мин әлбәттә белемнәремне санап карадым, ә белемнәрне сынау ул һәр вакытта кеше өчен, шәхес өчен бик кызык әйбер. Ул үсәргә мотивация булып тора, этәргеч булып тора һәм әлбәттә мин бу тапшырудан да үземә берәр нинди этәргеч алып куйдым. Миңа бу тапшыру бик ошады, чөнки бу татар халкы өчен бик зур байлык, ул бик кызык. Хәзерге вакытта татар телендә шундый программалар бик әз, шуңа күрә минемчә ул бик кызык һәм үзеңнең белемнәреңне сынау ул һәр вакыт кызык дип уйлыйм.